Кара, Әмир килә. Без монда. Сәлам, кызлар. Сәлам, Әмир. Исәнме, Әмир? Хәлләрегез ничек? Ярыйсы, рәхмәт. Нәрсә булды? Зөһрәне эштән кыскартканнар. Әйе, безнең бүлекне яптылар. Менә Зөһрәгә эш эзлибез. Бәлки сезнең фирмага икътисадчы кирәктер? Әйе. Хәзер эш табуы бик кыен. Җитәкчедән сорап карадым. Икътисадчыбыз Нурия Саматовна пенсияга китәргә җыена бугай. Ләкин безнең эштә тәҗрибә булу мөһим. Ә синең тәҗрибәң бармы? Юк шул. Һәр оешмада эш тәҗрибәсе сорыйлар. Мин сәркатип булып эшләдем. Бу эштә тәҗрибәм бар. Ләкин Әминәгә сәркатип һөнәре ошамый. Ул миңа белгечлегем буенча эш эзли. Әйе. Минемчә кеше белгечлеге буенча эшләргә тиеш. Без берничә белдерү таптык. Хәзер анкета тутырырга кирәк. Ә менә бу фирма якында гына. Әйдәгез шунда барып карыйбыз. Әйдә. Кызлар, гафу итегез. Мин сезнең белән бара алмыйм. Минем төшкә аш вакытым тамамлана, эшкә кайтырга кирәк. Ярар. Уңышлы эш көннәре сиңа. Сезгә дә уңышлар.